Безнең әле шушы сугышны өйрәнүдә өйрәнелеп бетмәгән фактлар нинди дә булса тарихи шундый күренешләр бармы? Бар гына түгел, күп. Чөнки әле бу теманы Совет чорында күп өйрәнсәләр дә, күп нәрсәләр ачылып бетмәгән. Серләр дә бар, шулар хәзер ачылып бара. Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, бу чынлап та зур тема, бу төбәкчелек генә түгел, бу фәнни тема. Әйтеп китәсем килә, менә безнең әле күптән түгел дөньядан киткән Кабирова Айсылу Шәрифҗановна бу тема буенча докторский яклаган иде. Анатолий Александрович Иванов, книга памяти дип әйтәбез, китап, хәтер китабының редакциясында күп еллар бергә алар белән хезмәт итәргә туры килде. Танышбыз. Рамил Миргасимович Валиев алып бара. Бу юнәлештә алар инде күп томлы Татарстанда кемнәр корбан булганнар сугышта, аларның исемнәрен җыеп, кемнәр исән сау кайтканнар, аларны җыеп, ул эшне алып баралар. Хәзер инде Афган сугышына да шул тема бара һәм башка сугышларга. Bu temalar әле бик зур эшләргә кирәк. Шәхси темалар күбесе алып бара кешеләр. Менә без сез беләсез, монда менә Михаил Валерьевич Черепановның инде музейда, Бөек Ватан сугышы музейында һәм ул Хәрби Дон клубын алып бара, ассоциация дип әйтәбез, содействие патриотического воспитания, поисковой работы. Ул инде безнең инде яшьләрнең сарайында, Алиш исемендәге анда да эшне алып бара. Ул анда патриотик махсус бүлек бар, аны Хадиева ханым алып бара. Ул эшне дә, ул юнәлешләр музейларда, менә мәсәлән әйтеп китәсем килә, безнең Яңа Шишмә районында, Зирекле авылында безнең Абзый Медхат абый, музей элекке директоры, анда халык иҗаты музее бар, анда бик шактый гына зур эшләр, алар китап чыгарганнар вакытында. Бу тема инде Татарстанда гына түгел, башка республика. Менә мин үзем еракка бармыйм, үземнең шәхсине алганда темамны үземнең туганнарына гына менә әйтәләр, бит хәзер Россиядә һәр гаиләдә шул ук менә сугышта кемдер торып калган. Кайтмаган шундый акциялар бара, үзегез беләсез, Михаил Валерьевич та әле Мариэлга барып кайттыганда радио Мариэлның татарча алып бара редакция 1 сәгать һәр якшәмбе көне 3 сәгать 15-тән 16-га кадәр Сания Рамай Газзянова, ул теманы Курмашның туганы булгач, ул теманы бик каты итеп күтәреп чыгардылар алар. Һәм Бөек Ватан сугышында кемнәр һәлак булган, кемнәр кайтканнар, кайсы якта батырлык өчен шул темаларны күтәрәләр. Менә мин бу теманы да әйтеп китәргә кирәк. Менә үзем еракка бармыйм, үземнең туганнарына әтием беренчедән мин менә 39 елдан 45 елда сугышта булган, 94 елда инде вафат булды. Менә аның орденнарын карыйм да, кайда гына булган, географиясын өйрәнә башласаң, менә Барановичны карыйсың, Украина, Белоруссия, Германия, Прибалтика, Япония һәм башка менә шундый абыйларны кемдер әсирдә булган. Мәсәлән, минем бер абыем 22 июньдә үк әсиргә эләгеп, Австрияда Зальцбургда булган немецларның концлагерында, андый кешеләр дә бар. Кемдер аяксыз кайткан, мәсәлән, бер бабам, мәсәлән, Мөхәммәдшә аяксыз кайтып, гомер буе аяксыз инде 80 елларга кадәр исән сау булды. Андыйларны һәр менә караганда үземнең туганнар, әти ягыннан 7 егет булган, әни ягыннан 4 егет һәлак булган. Һәрберсен кемдер Сталинградта, кемдер Ленинградта, кем Смоленск буенда. Ул Татарстанда караган безнең менә элек Анатолий Александрович Иванов, книга памятиның төп редакторы әйтә торган иде, булай дип, Татарстанда элек әйтә торганы 300 мең һәлак булган дип, ул киткәннәр дип сугышка, ләкин ул цифр күбрәк килеп чыкты. 700-дән артык Татарстанлылар. Безнең татарлар кая карасаң да, карамасаң да бик актив бөтен җирдә. Шуның өчен сугышта татарларның бик күрсәтәләр. Әле безнең кайсы вакытта Кырым татарларын предатель дип әйтеп куялар, ләкин аларның арасында бик батыр кешеләр күп. Летчикны беләбез инде, анысын сезгә таныш, 2 алтын йолдызлы Кырым татарлары да, һәм әле партизаннар арасында Кырым татарлары бар. Менә төрле якка Сибир татарларын карыйбыз, Урал татарлары дип әйтәбез, Идел Уралда инде тугызган. Пенза ягында да күптән түгел Тенишевның конференция булганда ул темаларны күтәреп чыгардылар. Татар кайда булса да бик актив, эштә дә, сугышта да булган. Борынгы сугышларда 1000-дә шуна менә хәзер мин Перим татарлары китабын күтәреп чыгардык. Әлегенең җидисендә без үткәрдек махсус
80 yıllıkka bağışlap, indi Danir Zakirov'ның өзі апас жігіті, donlıklı şahtör, mana şu günlerde Көзбаста 300 yıllık Көзбасқа bağışlanıp Tatarların Sabantoyu bular, şahtörler Sabantoyu. Albatta efendi, biz bu temana devam ederiz reklamadan sonra. Bizning öyle Aysuv Sharifjon bizdan ketdi, bizning bilan ko'p ishlagani bu tema bo'yicha doktorskilar. Ivanov da mana ishlovchilar bor, lekin mana biz hozir e'tiborda tubakchilarga da bu tema bo'yicha bu bizning tubakchilarning temalari bek ko'p. Shularning orasida Buyuk Vatan sug'ushini biz ignorировать etolmaymiz. Bu har kishining har qayliga problema yurakda o'tirib bitirib bizning tug'anlar, men o'zimnigina sanab ketdim tug'anlarni, birinchi kishinigina mana mening o'zim tug'ib o'sgan Chilab o'lkasida Venera Zalevna degan bizning direktor bor, maktabning u maxsus ikki topqir chiqarib ulgurdi Kniga pamyati avulining. Kitap chiqqach u vafotda bo'lib ketdi, mana 89 yoshda tarashib ishlagan, umr bo'yi shu temaga bag'ishlab u ko'tarib chiqdi. Lekin bu temaga so'ng boshladilar, durust aytgan 80-yillarda g'ina bu temaga e'tibor etmadilar. Bunda turlicha qaror kerak. Hozirgi bizning власть kishilari mana turlicha qarorlar, birisi yurakdan, ikkinchisi mana politikaga aylantirib jibaradilar bu temani. Mana men sizga ayta boshladim, hali ko'pdan tug'ilgan bizning Butun Tatar kongressida biz motor debgina bizning bir traditsiya kirib ketdi. Yaxshi kitoblarni saylab olamiz. Kunda 2-3 kitob chiqa tubakchilar temalari bo'yicha. Shularning orasida sug'ishga boshlangan mana Danir abi bizning 82 yoshli abzay oldi. Qo'yki shunday kitob mana bir ondan orta kitob chiqadi. O'zi u shaxtyor, energetik, texnik fanlar doktori, tarixchi tug'il, lekin Pirim ülkesindeki Tatarlarning endi yashagan ko'tarib chiqargan mana Danir abining kitobi, mana u bek shoxtigina zo'r kitob. Bunda endi Buyuk Vatan sug'ushida Tatarlarning roli ko'tarib chiqara. Shundan so'ng endi Pirimda yashovchi Tatarlarning giroylarini ko'rsatadi, kimlar botir endi zvaniyasini olganlar, Slava ordenining kavalerlarini ko'rsatib chiqara. Nishalab kishini oshiqli ol, Anda ko'p endi turli yo'nalishda Matrosovning botirligini ko'rsatgan shuluq kishilarni, birinchini Tatarni ko'tarib chiqara u. Potom mana Berlinda kim qatnashgan, boshqa Stalingradda, Kurskida, Polshadan askarlar nemislarni quvib chiqarganda kim qatnasha. Venada mana bizning prezentatsiya vaqtida bir yigit qatnashdi. Uning babasi endi u Perimdan kelgan, u o'zi kompozitor, motor etib, adib. O'zining babasi turida Venaga borib qaytgan, u mana bek motor etib tatarcha jillar yozgan. Shuni ko'rsatdi bek mana bizda endi bu prezentatsiyada 20 dan ortiq g'alim qatnashdi. Takirovlar ikkisi mana Indusov bilan Qamengil. Потом Buyuk Vatan sug'ushi Aleksandr Mixailovich Malov, Krashenov'ı bizning u Berlinning olganda qatnashgan, Venada ham Pragada bo'lgan va ko'pdan tugul 1-2 yillik Berlinga yangidan borib qaytdi. Mana shunday narsalar bek motor etib mana bu kitoblarni qaraganda ular ko'rgazma qo'ydilar, chiqargan Perim ülkesinde. Mana bunday motor kitoblarning chiqaruv bek zo'r foyda, chunki bunday biz ilk fevral oyida buni prezentatsiya gubernator orqali o'tkazgan Perimga o'zimiz borib, hozir bizning endi kongressda ko'p kitoblarni ko'rsatasi keladi. Ko'pdan tugul Otabay avulida bir kitob chiqqan, bizning mana Tataristonda Yiroqtirg'ina tugul Qozondan. Ularda tilla mana har Orenburg ülkesinden xat keldi, shu kunlarda bizda buni ko'rsatamiz keladi deb. Shundan so'ng mana so'nggi yillar kitob chiqaruv bir yo'nalish. Bizning tubakchilar Buyuk Vatan sug'ushini e'tibor etib, muzeylar biz hozir mana e'lon etdik, shaxsiy muzeylarning bir yo'nalishi shu Buyuk Vatan sug'ushi. Masalan, hali davlat muzeylarida bor. Masalan, mana olib ketdik, maxsus Sorman rayonida binosi bek nachar bo'lsa, lekin elekdan ishlovchi Buyuk Vatan ham tubak tarixi bo'yicha maxsus bek yaxshigina muzey ishlab bora. Daniya xonim Kashipova direktori. Shundan yana tuzilgan muzeylar bilan Alignamashimda muzey ochildi. Bir 4 yillik ishlab bora ham Oznaqayda yangi muzey. Alarda endi Buyuk Vatan sug'ushidan boshlangan maxsus bo'liklar, bek motor ishlarni hali ko'pdan tugilmashimda konferensiya o'tkazdik. Biz har konferensiya oldidan muzeylarni qarab chiqamiz. Men sizga aytib ketdim, mana muzeylarni qaraganda bizning Zerikli avulida deb aytdim, Xalq ijodi muzeyining bir
yönelişi, бик зур yönelişi. Kitaplar çıkarıp Büyük Vatan Savaşı'na Afganlarga bağışlangan hem muzeyde jıyılgan köp materiallar. Buna bağışlangan foto materiallar, kurallar, şul soğuşunun kişilerinin şahsi aybirleri, dokumentları, kiyimleri, furaşkaları hem başka materyaller jıyılıp bara. Ул iş bek şoqtığına bara. Мен mana Perim'de bolgandarını bek gördüm. Şunun Seplovsk ülkesinde, Çilev ülkesinde de şunu görüp kayttım. Omsk ülkesinde buna forum hazırlayız. Biz Allah birse 17-22 Avgust'ta ötkerecek biz Omsk'da 6. tapkır indi bizim bu forum, tübekçilerin forumu. Şunda bir yöneliş bizim Büyük Vatan Savaşı'nda. Mikhail Valievich Çeripanov her konferansiyada hem her forumda katnaşıp bizning mana program maxsus biz приложение etib kiritamiz. Her rayonning masalan ko'pdan tugilgan Müslim'de bo'ldi bizning qiziqqina konferensiya. Bu endi Müslim rayoni ham Kunchiqish Tatariston o'tgani bugunga kunga degan etnomadaniy o'sish, tillar, traditsiyalar ham innovatsiyalar degan şoqtigina zo'r konferensiya. Bu 4-tapqir zo'r Sabantoy oldidan o'tkazilgan konferensiya. Shunda biz endi bek motor etib ko'tardik turli problema. Mikhail Valievich bizga endi maxsus приложение etib bizning zo'r programmaga berdi. Endi birinchi bo'lik уроженцы Muslimovского награжденные посмертно bir bo'lik. Qayda ko'milgan, kimlar vafot bo'lgan so'g'ish vaqtida halak bo'lgan kishilarning. Shunda men sizga aytib ketdim, mana Müslim Mariyal Respublikası'nda Saniye Ramay her yakshanba kuni saat 3'ten 5'e kadar 4'e kadar kapıytekiz motor etip передача alıp arasında Kubraginde Tatarcıları yangırap tura. Şularının arasında maksız olanın bir yöneliş programı көрсөтөлөр kimler Mariyal'dan Tatarlar qaysı yerde halak bulganlar, nindi batırlık көрсөткөндөр, nindi tuğanlarına spravkalar topalarının qayda kumulgan berip baralar. Tarihçiler hem tübekçiler çet illerge, respublikalarda, Rusya Federasyası'nın Pribaltika'da hem başka yerge barıp sedapıtlarla birge jirliler tobalarda medalyonların hem başka nerselerin şul işine bir şoqtay alıp baralar. Köp rayonlarda bizim iş bara, ol iş bara bizning Kokmara rayonunda, olu yazdalik bizning mening iptaşım bunu alıp baradırgani hazır ol iş bara, başka yerlerde de Soba rayonunda da ol iş bara. Şundan soň mana biz hazır Qoybiş rayonunda mana Allah berse sentyabrda konferensiya ötkärib 23-24 tav yağına başladı. Ol yaklarda da mesela Opas rayonu, Yeşilüzen rayonu hem başka rayonlarda da bu temanı iktibar etip qaraylar. Bu temanı biz hele türlü yerde konferansiyada ko'tarishga o'ylaymiz. Kitaplar çıkıp bara, muzeylar tuzilib bara, Allah berse hem maktablarda ishlaganda o'qituvchilar referat konkurslarini o'tkazarlar. Ballar bilan birga kimdir şahsi o'zining tuğanların toba, ota babasın batırçılık ko'rsatgan Büyük Vatan isen kishilar ko'p tugul hozir endi bizning endi so'nggi Idil okrugundagi bizning Gерой Советского Союза Kuznetsovda vafot bo'ldi endi hozir. Shuning uchun mana Aleksandr Mixailovich Malov bizning prezentatsiyada bo'lganda aytdi, mana men isen sog' vaqtda yoshlarga ko'p narsani anlatasım kele, lakin men bu dünyadan gitgach buni anlatuvchi bo'lmasqa da mumkindir. Lakin bir yoqdan durus, ikkinchi yoqdan aytmasam, bizning yoshlar orasida bek anglovchilar ko'p, bek motorgina materiallarni to'plab ishni olib boralar. Albert efendi, endi buna o'zingizga da ko'shigani, buna sizning bitimda baribir o tüp ish Büyük Vatan Soğuşu tarixini öğrenүү tugulaymi, tübekler tarixini öğrenүү. Şunun bilan beyli meseledegine öğrenəsiz. Mine o'zingiz Şilev ülkesinde tuğansız, Moskvada o'qigan, Turkmenistan'da ishlagan, Tataristonga 94-yılda ko'chinib kelgan degan mine ma'lumot bor sizning haqda. Siz kelganda mine bir intervyularning birisinde de esga olasiz, ali Tataristonda da ko'proq mine iri tarixiy o'zaklarga e'tibor etүү sezilaydi. Avullar tarixi umuman öğrenilmeydi, bek siyrak ko'lamda öğrenilaydi deb esga olasiz. Siz mine hozir nechigirek? Siz mana mening biografiyamni esga olib ketdingiz. Bu biografiya bilan men Büyük Vatan'a da e'tibor eta boshladim. Nega? Birinchidan aytdim, o'zimning tuğanlarim. Ikkinchi yoqdan men Afgan so'g'ishida bo'lgan yigit. Shuning uchun 5 yildan ortiq, shuning uchun menga ol yaqin. Turkmenistonda ko'p yillar yasharga to'g'ri keldi. Men unda endi maxsus uyushmaning yetakchisiyim. Afganlarning elegete turgan Voyn internasionalisti. Shunda endi biz ko'p veteranlar bilan alishishga to'g'ri keldi.
И көп кіші мен Константин Федорович Коршунов өзі Горький Нижний Новгород жағынан болса да Ашхабадта яшәгәндә әйтә торган бу эшне без алып барырга тиешбез. Бөек Ватан сугышы ветераннары белән бергә. Ул вакытта күбесе исән-сау әле. Шуннан соң инде менә безнең ветеран дигән газета чыга торган Мәскәүдә. Шунда безнең бер лозунг була торган иде. Энергия молодых, опыт ветеранов дип, мудрость ветеранов дип. Менә шул тема буенча эшләгәндә төрле эре дип әйтәсез, чынлап та безнең төбәкчеләр соңгы вакытта галимнәрне дә күтәрделәр дип әйтергә була. Мин аны куркмыйча әйтәм. Чөнки элек безнең төбәк авыллар тарихы, мәсәлән, шуннан соң безнең татарның роле төрле юнәлештә, мәсәлән, Бөек Ватан сугышында, хезмәттә, авылларны күтәргәндә, стройкаларда һәм башка татар бит һәр вакытта катнашкан бик актив. Безнең милләтне әле күп кеше күрмәскә тырыша Россиядә, ләкин безнең икенче милләт буларак саны буенча да хәзер менә җан исәп булганда без әле күп нәрсәне аңларбыз үзебездә. Төрле роль монда инде Башкортстан белән Татарстанның мөнәсәбәте тоже проблема булай гына түгел, ул тарихтан килә. Аны караганда зур проблемалар менә хәзер инде шәҗәрәләрне өйрәнәләр, хәзер безнең перепись материалларын элеккене өйрәнә, ревизия материалларын, ревизский сказка дип. Менә зур итеп караганда, элек безнең галимнәр югарыдан аска карый торганнар иде. Бу нәрсә инде, авылның тарихы, авыл тарих түгел бу. Чөнки зур глобальный проблеманы өйрәнергә кирәк. Миңа даже кайсы зур галимнәр әйтә торган, вакыт белән шөгыльләнмә, менә зур итеп татарның тарихын яз, Урал тарихын яз. Мин әйтә торган. Сез нәкъ авылларга игътибар итәсез шул вакытта. Мин чөнки кайткач 94 елда, беренче тапкыр менә 94 елда Казан артының төбәгенә заказание дип әйтәбез, Орча ягы, Биектау, Әтнә, Сабага игътибар итеп, Рустам Нургалиевич белән очрашып, Биектауда ул җитәкче булганда районда без матур итеп конференция үткәрдек һәм мин Иске Казан заповеднигенең директорының урынбасары булганда, моңа игътибар итеп, ул вакытта Биектауда музей юк иде. Менә кайсы районнарда, даже Саба районында әлдә музей юк, аны һәр төзиләр генә. Биектауда безнең инициатива буенча матур итеп Иске Казанны торгыздылар беренчедән. Икенчедән Биектау районында матур итеп музейда төзеп куйдылар. Күп районнарда мин хәзер горурланып әйтәләм, минем коллегалар үземдә, мәсәлән, Тәтеш районында ремонт эшләделәр зур музейга. Бик Яшелүзән районында, Яшелүзән районында безнең матур итеп музей төзелде. Шуннан соң менә Кайбыш районында ачылды, Кайбыш төбәгенең тарихи музее. Күп районнарны караганда безнең беренчедән археология һәйкәлләр материаллары, этнография материаллары, фотоматериаллар, архив материаллар һәм Бөек Ватан сугышының күп материалларын җыеп, музейларны ачтылар. Ул эш бара.